Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulih Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. An Ebi Hurarata radıyallahu anhu kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem eyyühen nas innallahu tayyibun la yakbalu illa tayyiben. Bu hadis bizning Muslim jiyontig'indagilar sahih hadislarda yine Ebu Hurayra isimli sahabeden rivayet kılına Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytdi: ey kişiler de innallahu tayyibun, dürüstlükte, haqlıqda Allah Teala yaxşıdır. Ham la yaqbalu illa tayyibun. Ham illa demeger yaxşı amellerini yaxşılığına kabul etedi. Yani нәрсә дигән сүз? Allah Teala bizden Müslümanlardan yaxşı amellerini, yaxşı sözlerini gene bari tək kabul etdi. Çünki ул özü yaxşı, ham şuşu yarata, süye kabul etdi yaxşı amellerini gene. Amellere kilgende de, sözge kilgende de ham şulay yok. Mesela naşar sözlerini, gaybetlerini, kişi rencütini, şunday bozuk sözlerini birisinde kabul etmey. Kirisinçəli günahına yaza Allah'tan aşığı uşağı. Ham amellerimiz kılganda da, işlegende de ihlastan dinimizde bulgança işlenirge tiyir. Şul vakittagına yaxşı amel bula. Şul vakittagına Allah Teala kabul ete. Ham şulayık aşağın rizqimiz da halal, yaxşı rizq bulurga tiyir. Şul vakittagına Allah Subhanahu wa Teala bizning şuşu ibadetimizni, amellerimizni kabul bulaşa. Ham Allah'a hazır misalda kitirem. Ve innallah emera'l mu'minina bima amara bihi mursalin de. Ham şulayık Allah Teala de mümin Müslümanlarga da emir etti de нәрсә аңарчы җибәргән пәйгамбәр расулларга әмер иткән кебек ди шушы гамәлләрне әмер итте ди. Һәм дә әйтте ди Мөэминнәр сүрәсендә 51-нче аятта: "Я әйюһәр русул кулу минат-таййибати ва'малу салиха инни бима та'малуна алим" ди. Я расул ди, ягъни Расулуллаһ саллаллаһу алейхи ва саллямга әйтә: "Син ди бары тик яхшы ризыкны гына, ягъни халал ризыкны гына ашады, һәм изге гамәлләр гына кылды." Менә монда Аллаһ Субханаһу ва Тааля пәйгамбәребезгә әмер итә, һәм пәйгамбәр шушы хадисендә дә әйтә: "Күрәсезме ди, яхшы ризыктан соң, халал ризыктан соң изге гамәл килә ди. Бу күрсәтә ди, әгәр дә безнең изге гамәлләребез кабул булуын теләсәк ди, без бары тик халал, яхшы ризык белән генә тукланырга тиеш. Әгәр дә без харам ризык керә икән безнең тәнебезгә, Аллаһ Таала безнең изге гамәлләребезне кабул итмәскә мөмкин. Чөнки Аллаһ Таала яхшыны гына кабул итә. Һәм шулай дәвам итеп әйтә, Бакара сүрәсенең 182-нче аятдан шулай пәйгамбәрбез мисал китерә: "Я әйюһәлләзина аману кулу минат-таййибати ма разакнакум" ди. Әй иман китергән бәндәләр ди, бары тик ди халал, яхшы булган ризыкларны гына ашагыз ди. Һәм Нашушы бу хадис, нашушы бигрәк тә халал ризык белән бәйле хадис, безне тәрә халал ризыкны гына ашарга. Ни өчен? Гамәлләребез кабул булсын өчен. Һәм нашушыны башта Пәйгамбәр сам безгә өйрәтте, һәм мисал китерә шушы халал ризык белән. Сумма закара раҗулу ютилу сафара ашхаза ва агбара ямудду ядайhi ila as-samadi. Шуннан соң бер кеше ди озын сәфәрдә ди, аның ди шәше тузанланып инде, теге тетрәнеп нитеп бузылып биткән ди инде. Һәм ди ул ди бәрабер ди шушы карамастан ди кулларын күккә күтәреп, я Раббым дип Аллаһтан ялвара ди. Әмма дә ләкин ди ва мат'амуху харам, аның ашаган ризыгы харам ди. Ва машрабуху харам, аның эчә торган суы харам ди. Вал малбасуху харам, аның киеме ди харам ди. Ва гузия би харам. Һәм гомумән харам белән генә туклана, харам белән генә кәсеп итә ди. Фа анна юстаҗабу лизалик. Шундый кешегә Аллаһ Таала җавап бирәме инде ди. Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә. Менә бу хадистән бик күп файдалар чыга. Әгәр дә безнең үткән дәресләрдә мисаллар китергән бит, тирәнрәк өйрәнербез дип имә. Менә дугабызның кабул булуының иң зур бер сәбәбе ул халал ризык. Әгәр дә без халал ризык дигәндә монга ашый торган ризык кына керми, гомумән халал кәсеп керә. Мәсәлән, ризык дигәндә ул
йортта, машинада, киемдә ул гомумән ризык дип әйтелә инде безнең динебездә инде. Бөтенесе ризыкның үз эченә ала инде. Менә шуңа күрә, әгәр дә безнең киемебез, мәсәлән, харам малдан алынган икән, без шуны киеп йөрибез икән, Аллаһ Тәгалә безнең дугабызны кабул итми. Мәсәлән, урлап алдык ди, мәсәлән, киемне. Ул харам безгә, урлап яки талап алдык, я рибага алдык, мәсәлән, кредитка имә, шул кредитка киендек, анда әйберләр алдык. Менә шушы харам малдан арындырганчы Аллаһ Тәгалә дугабызны кабул итми. Шуңа күрә, әгәр дә дуга кылабыз икән, Аллаһ Тәгалә җавап бирми икән, без уйларга тиешбез. Берәр кая харам гамәл эшләмәдемме, харам ризык ашамадыммы, шушы кәсебемә, малыма, акчама берәр харам акча кермәдеме дип, без үзебезгә сорап йөрергә тиешбез инде. Бер сәбәп булырга мөмкин, шушы харам ризык керүендә безнең дугаларыбызга җавап булмаска мөмкин. Һәм тагын моннан ни файда чыгарабыз? Сәфәрне китерә. Ни өчен соң Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям сәфәрне монда китерде именно. Сәфәр вакытында да тузылган чәчле ди кеше ди кулын күтәреп дуга сорый. Сәфәр ул дуганың кабул булу, сәфәр вакытында дуга кабул була. Менә безнең Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям сәфәр вакытында кылына торган дуга ул киртәсез, ягъни кабул була торган дуга диде. Шуңа күрә без сәфәргә чыгабыз икән, без дугада иҗтихад, тырышлык кылырга кирәк безгә. Күп итеп дугалар кылырга, чөнки мусафирның дугасы кабул була. Һәм икенче әдәбе, дуга кылганда кулны күтәреп Аллаһтан сорарга кирәк. Ягъни кулны өскә күтәреп. Бу икенче әдәп булып тора. Дугабызны сораганда, шушы өскә Аллаһ Тәгаләдән күтәреп сорарга кирәк. Менә шушы хадистән дә алимнәр әйтә. Һәм я Рабби, ягъни берничә тапкыр әйтергә кирәк. И Раббым бер Аллаһ, и Раббым бер Аллаһ, и Раббым бер Аллаһ. Мәсәлән, ныклы иман бирсәң иде, хәләл ризык бирсәң иде, менә шулай итеп берничә тапкыр кабатлап сорарга кирәк. Менә шушы мисаллар китерде инде. Һәм шулай ук монда менә шушы кайбер эшләребез, кайбер изге гамәлләрнең кабул булмавына сәбәп булып тора. Һәм монда шулай бер хадис килә, Муслим җыентыгында килә: "Мен ата аррафан фасалаху ан шайин лам юqbal lahu salatun 40 лейлатан" ди. Кем ди? Шулай ук монда инде иң шулай ук зур гыйбадат, дуга да зур гыйбадат. Монда намаз турында. Әгәр дә ди берәр кеше ди күрәзәчегә, сихерчегә барды да һәм берәр нәрсә сорады икән ди, аның 40 көн буе ди намазы кабул булмый ди. Бу шулай күрсәтә сихерчегә баруның куркынычлыгы турында. Аңа барып кая баргач ди? Сихерче күрәзәчегә баргач ди. Сихерче күрәзәчегә бара икән ди, 40 көн буе намазы кабул булмый. Харам ризык ашасак дугабыз кабул булмый. Сихерчегә барабыз икән 40 көн буе нәрсә укыдыңмы, укымадыңмы, намаз кабул булмый. Әмма ләкин бу әйтми 40 көн буе отпускка киттем, намаз укыйсы юк дип. Юк, син 5 вакыт намазыңны укырга тиеш. Әмма ләкин син кабул булмый. Әҗр савапсыз кала. Син галочканы куя укылды, ләкин берни әсәре дә булмый кыямәт көндә. 40 көн буйлап карагыз. Шуңа күрә күрәзәчләргә бару, сихерчеләргә бару, алардан нәрсәдер булса сорау, ул катгый тыелган. Мусульман кешесе ул барды Аллаһ Тәгалә сүзенә генә ышана һәм шуның белән генә яши. Һәм шулай ук әйтә: "Ла яқбалуллаһу салат ахадикум иза ахдаса хатта ятавадда". Әгәр дә берәр кеше Аллаһ Тәгалә кабул итми ди кешенең намазын ди, әгәр дә тәһараты бузылса ди, тәһаратын алганчыга яңартканчыга хәтлек ди. Бу шулай күрсәтә, кайбер гамәлләр безнең гыйбадәтебезне кабул булмаска сәбәп була. Шушы кайбер гыйбадәтләребезнең кабул булуына үзенең шартлары бар. Шуңа күрә шушындый мисаллар китерә Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва саллям. Безнең тәһаратыбыз өчен тәһарат шарт булып тора. Әгәр тәһаратыбыз бузылды, тәһаратыбыз булмады икән, намазыбыз кабул булмый. Пәйгамбәр шуның белән мисаллар китерде, гыйбадәтләребезнең улуг гыйбадәтләребезнең кабул булсын өчен иң зур сәбәпләрен. Дугабыз кабул булсын өчен хәләл ризык, намазыбыз кабул булсын өчен безгә ярамый күрәзәчегә, сихерчегә йөргә, һәм намазыбыз кабул булсын өчен инде тәһаратлы килеш, тәһаратлы булырга кирәк. Шушы булды безнең шушы мисаллар инде. Һәм
Алла монда тагын бер нәрсәне искәртергә кирәк. Менә Аллаһ та яхшы һәм яхшыны гына кабул итә дидек. Яхшы гамәлләребездә Аллаһ Тәала кабул итә, әгәр дә без ихлас булсак, һәм шушы изге гамәлләребез Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва сәлләмнең сөннәтенә муафик булса. Ягъни безнең гамәлләребезнең кабул булуының ике шарты бар. Менә шушы хадистан алына. Иң беренчесе ул ихласлык, ягъни Аллаһ ризалыгы өчен эшләү. Кеше өчен түгел, Аллаһ өчен эшләү. Икенче шарты Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм юлыннан булу. Ягъни Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм өйрәткән булырга тиеш ул эшне. Өммәтем, эшләгез, шулай дөрес дип инде. Ягъни динебездә булырга тиеш. Әгәр дә ул динебездә юк икән, Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм өйрәтмәгән икән, без динне генә ихлас булсак та Аллаһ Тәала кабул итми. Чөнки Пәйгамбәр саллаллаһу алейһи ва сәлләм аны безгә өйрәтмәде, кушмады. Һәм шулай ул сөннәтебездә бар. Misal китерик, мәсәлән, өйлә намазы 4 рәкать фарыз безнең. Берсе әйтә, мин яшьтим, минем көчем күпте, инде 6 рәкать укый алам ди. Әйдә, мин 6 итеп укыйм ди. Көн саен 6 рәкать итеп укый башлый. Аллаһ Тәала кабул итми аны. Чөнки Аллаһ Тәала Пәйгамбәрбез аша әйтте безгә 4 кенә укырга, өйлә намазының фарызы 4 рәкать кенә. Сөннәтләре турында әйтмибез, фарызын әйтәбез инде. Кабул итми. Чөнки мәсәлән, берсе әйтә, Рамазан ай 30 көн бит инде, 30-29 инде, минем көчемдә нашат күп миндә дә, сәламәтлегемдә дә, миндә 2 ай тоташакмын дип подряд Рамазан. Гаитем дә юк ди. Аллаһ Тәала кабул итми аны. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Тәала әйтте, Рамазан ай ул 30 көн, яки 29 көн инде ай белән карала инде. Аллаһ Тәала шуны кабул итә. Әгәр дә без үзебездән истәп нәрсәдер инде кушасыбыз килә икән, Аллаһ Тәала кабул итми. Әмма ләкин нәфил уразалар, нәфил намазлар бар. Ансы моңа керми. Ансы икенче мәсьәлә. Әмма ләкин без фарызны шулай итеп арттыру, шулай эшләсәң яхшырак дию, ул инде Аллаһ Тәала кабул итмәгән гамәлләргә китерә инде. Һәм шуңа күрә менә шушы яхшы гамәлләребез, изге гамәлләребез кабул булсын өчен гел ике шартыбыз бар. Ихласлык һәм шариатыбызда, динебездә булу инде. Шуңа күрә бер гамәл эшлибез икән, без сорау бирергә тиешбез. Ихласмы Пәйгамбәрбез өйрәтеп калдырдымы безгә дип инде. Шушы вакытта туры килсә, шушы шартларга безнең инде Аллаһ Тәала гамәл, ибадат гамәлләребезне, изге гамәлләребезне кабул булачак инде. Әгәр дә инде аңа туры килмәсә, Аллаһ Тәала кабул итмәячәк инде. Субханакаллаһу бихамдика ва ашһаду ан ла илаха илля анта астагфирука ва атубу илейк.